Selam dostlar. Bugün biz bağırsak pişirge öğrenemiz. Bağırsak pişirir için 5 yumurta sarısına 2 yumurta salabız. Biraz şimitim tuz hem уксус bilen soda koşabız. Mikser bilen 5-8 minut butuyбыз. Әкрен генә он салабыз. Камырны озак басабыз. Камыр йомшак булырга тиеш. Камырны 15 минут ял иттерәбез. Шуннан соң камырны 6-7 кисәккә бүләбез. Һәм озын тасмаларга җәябез. 1 литр майны утка куябыз. Май җылынган арада бавырсакны кисәкләргә кисәбез. Май җылынгач 50 мл салкын су кушабыз һәм бавырсакларны салабыз. Бавырсакларны бутап торабыз. Уртача утта пешерәбез. Ярты стакан суга 1 стакан шикәр салып сироп ясыйбыз. 5-10 минут сиропны кайнатабыз. Бавырсакларны сиропка салып 10 минут бутап торабыз. Газдан алып, бавырсакларны агарганчы селкетеп торабыз. Бавырсакларны матур итеп тезәбез. Bağırsağımız hazır. Aşlarınız temiz bulsun.